Балтачның Тукае каян икән? Балтачның Тукае әз генә ял алды. Рәнис, әзермесез? Подожди. Кырыйга чыгабыз, хөрмәтле җәмәгать. Безнең Формула 1 ярышында пилот була Айсылу Габдинова һәм инде аты Рәнис Ямазов. Давай! Рәнис, аккуратно. Рәнис җайлап бер Була, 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 әйдә, әйдә, әйдә. Айсылуның күзендә моны хәтлек шатлыкны гомердә күргән юк әле безнең. Азизбек, хатын-кызлар Күтәртергә кирәк, әз генә күтәртергә кирәк. Менә шулай, ой, молодцы! Ой, блин. Афәрин. Алкышлыйк әле, афәрин! Молодец. Безнең йолдызлар.